үйрәттең мине яратырга, син үйрәттең мине яшәргә. Мин бәхетле һәр көн сайын сиңа, сине яратам дип дәшәргә. Мин бәхетле һәр көн сайын сиңа, сине яратам дип дәшәргә. Син үйрәттең мине яратырга, бар нәрсәгә ихлас карарга. Бу дөньяның бөтен матурлыгын синең күзләреңнән табарга. Бу дөньяның бөтен матурлыгын синең күзләреңнән табарга. Син үйрәттең мине яратырга, туры юлдан тигез атларга. Бу тормышның бар мәгънәсен тоеп, мәхәббәтне бергә сакларга. Бу тормышның бар мәгънәсен тоеп, мәхәббәтне бергә сакларга. Син үйрәттең мине яратырга, син үйрәттең мине яшәргә. Мин бәхетле һәр көн сайын сиңа, сине яратам дип дәшәргә. Мин бәхетле һәр көн сайын сиңа, сине яратам дип дәшәргә. Син үйрәттең мине яратырга, син үйрәттең мине яратырга. Рахмет.